Ак алъяпкычларда ак канат. Күңел оша, гүя акшарлак. Ак канат иңнәрдә, җилферди җилләрдә, күңел оша, ерак җирләргә. Аерылыр чак җитә дуслары, сизелмәде еллар узганы. Хуш мәктәп, үз иттең, яшәргә көч бирдең, канат куеп, безне үстердең. Алда юллар, кайсын сайларга? Юллар чакыра әллә кайларга. Океаннар айкарга, учарга айларга, тормыш дәрьясында кайнарга. Алъяпкычың дустым ак икән. Ак булса да салыр чак җиткән. Хыяллар ак җилкән. Кузгалырбыз иртән. Ерак юлга чыгар чак җиткән.